чыккан ханымнарны табып, алар турында журнал битләрендә яңадан язу хыялы миндә күптән яшәде инде. Узган гасырның 90-нчы елларда туды бу хыял, дөресен әйткәндә. Һәм дә инде менә коллективка рәхмәт, фотографларга рәхәме. Bu проектны баштан алып ахырына кадәр алып барган журналист Лилия Гараевага. Журналны саклыйм, аны даже фотография ясап, портрет ясап куйды иптәшем. Анага карап, балалар килгән сайын, анаклар килгән сайын, правнучкалар бөтен шулай карап сырыйлар. Бу кем, бу ни кем апай дип. Сез ул вакытта Чистай тегү фабрикасында тегүче моторист булып эшләгәнсез. Ул елларны искә төшереп, үзегезнең хатирәләрегез белән уртаклашсагыз иде. Да, ул как раз 75-нче елда иде, мин мастер булып эшлидем, әле Киевдә чыкмаган идем, техникумны бетереп кенә кайткан идем Мәскәүдән. Шу эшләгән вакытта килеп фотога төшерделәр. Конечно, бик приятно булды, бик әйбәт булды, бик күңелле булды. Мин горурланам даже. Честно говоря, даже горурланам. Үземнең шундый кеше булганыма. Дальше действительно әле даже быел да апрель айында мине чакырып эшкә булышырга куштылар. Чыктым, булыштым, елда эшләп йөрдем. 52 ел почти эшләдем фабрикада, Аллага шөкер. Безгә мәктәпкә звонить иттеләр. Завтра, аңанчы безгә мәктәпкә килеп дәресләрдә утырып китте. Без инде яшь укытучылар сентябрь айына яшь укытучы кирәк журналга. Ул мине искә алдыдыр. Шулай булгандыр инде. Сез нинди фән укыттыгыз мәктәптә? Башлангыч. Безгә бик күп кеше ярдәм кулын сузды. Без 17 героебызны эзләп таптык. Алар белән күрештек. Күрештек дип тә әле мин катырак әйтәм, бу бит ковид чоры. Ишекләр ябык, оешмалар ябык, кешеләр белән очрашып, күрешеп булмый. Без хәтта читтән торып, телефон аша гына да интервьюлар алып, шулай итеп тә эшләгән берничә язмабыз булды. Һәм мин шуңа инандым. Бу геройлар арасында бер очраклы кеше дә юк. Әйе, алар турында бары бер җөмлә язылган булган. Менә без алар белән очрашып сөйләшә башлагач, ул героиняларыбызның Татарстанның үсеше өчен гаять зур хезмәт башкарганнарын ачыклады. Тышлык журналның йөзе. Әгәр тышлык мотор икән, сине әллә кайдан үзенә тартып тора торган икән, журналны шунда ук кулга аласы, аның һәр битен актарып, тизрәк укыйсы килә башлый. Тышлыкта кызлар елмая дигән бу күргәзмәдә Сөембикә журналы редакциясе журналның төрле елларда дөнья күргән тышлыкларын тәкъдим итә. Карап йөрдем. Элекке фото менә. Вакыт усташып төшкән фотолар. Вакыт узса да шундай нурлы йөзләр, ачык елмаю, чидәлек югалмады. Бу безнең әлбәттә тарих. Хәерле көн, дуслар, тугандашлар. Әлбәттә безнең Атмедиада журналлар бик күп чыга. Ләкин иң мөһиме, иң җылысы, иң кирәклесе Сөембикәдер, чөнки безнең әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз нәселдән нәселгә, буыннан буынга бу журналны купларганнар. Чын мәгънәсендә шушы журнал безнең милләтебезне тәрбияләгән. Әлбәттә, һәрбер кеше өчен ул җылыдыр. Монда милләтнең иң якын, иң йолдызлары, танылган хатын-кызлар чыккан әлбәттә. Һәм шул ук вакытта совет заманында зур игътибар булган хезмәт кешесенә. Сез шулай команда яшь, шулай команда шивер, шулай команда обложкага куярлык шәхесләр. Сезнең алда баш иясебез килә, рәхмәт бик зур. Сез өчен татар, менә безнең татарларыбызның бизәкләре. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, рәхмәт бик зур. Digen sözlerge
килә. Аның турында бик озак сөйләп булыр иде. Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтында 40 ел эшли Фәнисә ханым. Ул селекционер, кара будайның 16 яңа сортын чыгаручы. 2 дәүләт премиясе лауреаты, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы. Азат хатынның 1986 елның июль санында чыккан тышлыгында кулыгызда да сезнең кара будай булган икән, шулаймы? Әйдәгез сөйләп үтегез әле безгә дә. Azalıyorlar, milletdaşlar. Barıgızın da bu verimden katılım benim için bu bir de gitmegen merpriyatı болып çıktı. Hatta benim birinci Azat Hatun jurnalında çıkan suretim bu 86 yılıydı. Bu vakitte ben bir yaş idim. Benim için o takdirden kütülmegen болып çıktı. O vakitte bizim indidir Paraguay boyunca neticeler var idi. Şundan da Tatarstan o yıllarda Paraguay'ın köbüğüydü. Hatta başka ülkelerde de gideyim bizim sortlar, biz üstlergen urluklar. Şu sebeple beni yaş bilgiç olarak organizasyamızdan Tatar Fenler Tekşirme İnstitutu, Avul Хуҗалыгы Tekşirme İnstitutu'na redaktsiyada fotoğraflarını çıkargan. Mana ömrüm şu Paraguay bilen ötті енді. Şundan da көп yıllar boyu şügüllendim. Aytып öttiler 16 sort avtor hazır men siz Paraguay butkaсын aşağıda oturganda esingizge alыңыз meni. Attı taşı baktı yarısı arzuları Şıldır indi yazның şaşıp yarsuları Baktı gözünün kar üstünde kalgan izler Baktı yıllar iken birge salgan izler Seni ömür ağışlarım Seni bilir sağışlarım Seni bilir şartlı giyerim Yılgadım sağışlarım Seni bilir sağışlarım Работали мы очень хорошо, коллектив был очень хороший, трудолюбивый, дружный, пустились замечательно и так продолжали все время работать. И вообще коллектив был очень хороший, все проработали, никто никуда не уходил почти, хотя это химическое предприятие, все работали до выхода на пенсию, хотя это вредное производство. Но завод тогда очень славился, он и за пределами республики. И до сих пор наш завод работает. Пусть продолжает работать и расцветать. На заводе это все произошло благодаря все равно нашему директору Лушнику Владимиру Петровичу, Герою социалистического труда.
ayakta yanamıtınız Turğuz'dan işelenir Azı iken yıpıkızda ayını bırdıkmaya Ayını bırdıkmaya Eğer yalan nereye ayını bırdıkmaya Ayını bırdıkmaya Ayını bırdıkmaya Yaşır gülmeğini giyip ayakar resimlaya Ağına mokşasında görünüp kalkana yürüdüler Yana yürüp yapılanıp tuttuğunu kuruduğunu Ayını bırdıkmaya Ayını bırdıkmaya Eğer yalan nereye ayını bırdıkmaya Ayını bırdıkmaya Ayını bırdıkmaya Sonra gülmeğini giyip ayakar resimlaya Yaşadı mı Deyrem? Bir yaşadı. Gitmegende son düzeyre. Sen bir kaçın tağında matır şaşavatsı. Sizge varınızga da yaşayın. Sağ olun. Ben pişirdiğim su hadi приятно oldu. Вообще очень творческие люди. Elbette bir kuşadı, günü de bir matur buldu. Kızlar da bir maturlar. Elbette en asılları bugün gelgen idi bit. Neçe yıl boyuna en asılları, en akıllıları, en maturları. Şunday жылы atmosferada uzdu. Bayram deb aytdik. Men oshlar tilayman.